татар телен родной язык, родной русский, родной татарский сөйләгәндә бит инде хәзер бу яңартылган ФБОС федераль дәүләт белем бирү стандартлары нигезендә балаларның әти-әниләре шушы нинди туган теле өйрәнүне сайлау мөмкинлегенә ия булдылар. Ягъни ата-ана гариза яза, туган телне сайлый. Бу ничек дип әйтим, бу безнең туган телебезнең, татар телебезнең дәрәҗәсен бик нык төшерә. Менә бу гариза язып ата-ананың сайлау мөмкинлеген бирү, ягъни мәҗбүри булмау, ул татар телебезнең дә үзебезнең республикасы ичендә ул статусын төшерә һәм укытучыларны, татар теле укытучыларның да кимсетә дип әйтик инде ул ничектер. Аны әллә сайлыйлар, әллә сайламыйлар кебек теге мине. Хәзер күпчелек сайламый, теге рус теленә күбрәк булсын бала җырсын. Минем дә булган мәгълүматкә караганда инде татар телен туган тел буларак сайлаучы укучыларның саны күбрәк. Һәм димәк татар телен сайлаган очракта ул татар телен туган тел буларак яки рус теле балалар инде дәүләт теле буларак өйрәнәләр. Монда проблема бар шундый. Шулай ук ата-аналардан килә, күбрәк татар телен яхшы белгән, татар гаиләләрендә балаларын рус төркемнәренә, шу дәүләт теле буларак өйрәнү төркемнәренә бирергә тырышалар. Яхшырак рус телен өйрәнсен дип. Юк, рус теле татар телен дәүләт теле буларак өйрәнәләр, чөнки анда нагрузка дип әйтик инде. Ягъни тел җиңелчә өйрәнә, өстән генә өйрәнә, коммуникатив характерда гына өйрәнә. Ягъни бала инде бик тирәнтен төшеп, татар теленең грамматикасын, аның кагыйдәләрен, лингвистик үзенчәлекләрен өйрәнеп тормый. Әллә ни, бары тик сөйләшергә генә өйрәнә. Бу ата-аналардан, гаиләдән килгән бер зур хата. Ягъни баланы ниндидер авырлык тидермәү, теплица шартларында яшәтү, өстән генә итеп балаларын тел өйрәнү, әгәр инде татар баласы, татар гаиләсендә туган татар баласы, инде ул татар телен камил белергә тиеш, моның өчен инде менә шу татар төркемендә өйрәнеп, ул аны үзләштерергә тиеш дигән фикер бар. Бу юлда менә бигрәк тә ата-аналар түгел, укытучылар әйтә инде, бик авыр диләр инде.